Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, исәнмесез? Шәһәр китапханасы янында канализация куюсы җимерелгән. Шәһәрдәшләр үз иминлекләре өчен курка. Урынга Ләйсәнханова чыкты. 27-16 ай йортында яшәүче күп балалы гаилә яшәгән фатирда бурычлар өчен электрларын үзгәннәр иде. Бу мәсьәләне ничек хәл ителә? Римма Султанова белеште. Чаллыда 21 гасыр лидеры бәйгесе үтте. Актив шәһәрдәшләребез белән Мәрьям Файрушина аралашты. Ират канализация кыюсына ягылган әлеге факты буенча прокуратура тикшерү үткәрде. Әлеге хәл 2 апрельдә Сидоровка бистәсендә була. Шәһәрдә кичке 7 тулып киткәч, танышларынан өенә кайтырга чыга. Юлда күләүкләр күп булу сәбәпле, аларны газоннан урап үтәргә ниятли. Капкасы ярым ачык булган канализация кыюсын искәрми кала. Ягыла, кыюдан үзе чыга ала. Ашыгыч ярдәм машинасын бары тик өенә кайткач, төнге 11ләр тирәсендә генә чакырта. Иратка БСМПда ярдәм күрсәтәләр, аннары 5-нче хастаханәгә күчерәләр. Хәзер ул реанимация бүлегендә дип хәбәр иттеләр Республика прокуратурасында. Кыюның кайда урнашканлыгын ачыклый алмаганнар. Ират эчкән хәлдә була, аның урынын хәтерләми. Прокуратура Комсомол районы башлыгы исеменә хат юллады. Анда кешеләр иминлеген тәэмин итү максатыннан канализация кыюларының торышын тикшерергә кушылган. Теманы дәвам итеп, авария хәлендәге кыюларның берсе турында мәгълүматы бар инде. Ул үзе китапханәдән ерак түгел Җәяүле юлында урнашкан. Әлеге кыю хакында Чаллы ТВ-ның кайнар элемтә телефонына 4-нче комплекста яшәүчеләр хәбәр итте. Шәһәрдәшләр теләсә кайсы вакытта фаҗига булуы бар дип борчыла. Әлеге урыннан һәр вакыт халык күп йөри. Ләйсәнханова дәвам итә. Гүзәл Гафарова беренчеләрдән булып канализация кыюсының җимерек булуына игътибар иткән кеше. Люк Җәяүле юлында урнашкан. Ерак түгел китапханә, мәктәп һәм балалар бакчасы. Бердән кешеләр даими үтеп йөри ди Гүзәл. Люк кырында ватылган, анда тишек тә бар, тишеге гына олы. Балалар монда күп йөри, садикка баралар, балалар бакчага баралар, мәктәпкә баралар. Балалар килеп аякларын да төшереп җибәргә мөмкиннәр. Куркыныч дип уйлыйм. Канализация кыюсы өчен җаваплы оешмаларны эзләп без Жилкомсервис идарә итү компаниясына мөрәҗәгать иттек. Люк йорт яны территориясендә булмау сәбәпле без җавап бирмибез диде белгечләр. Китапханәнең дә әлеге ачык люкка кагылышы юк булып чыкты. Шулай да проблеманы үз көчләре белән хәл итәргә тырышканнар. Мы, конечно же, обеспокоены тем, что колодец в таком состоянии находится. Мы заметили это в понедельник. Колодец был разрушен, возможно, К700 там проезжал, потому что были следы от К700. Ходит очень много народу в библиотеку, и мы, естественно, обеспокоены, чтобы колодец был отремонтирован. Җимерек кыю турында без Комсомол районы администрациясына җиткердек. Анда проблеманы контрольгә алачакларын әйттеләр. Ремонт никадәр тиз башкарылыр, без мәсьәләнең чишелеше турында хәбәр итәчәкбез. Ләйсәнханова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Әгәр сезне берәр нинди проблема борчыса, шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кирип проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. 27-16 ай йортындагы күп балалы гаилә бер атна буе утсыз яшәде. Электрны зур бурычлар аркасында өзгән иделәр. Кайнар линия аша ярдәм сорап мөрәҗәгать иткәннән соң без Строим будущий идарә итү компаниясе җитәкчесе Нариман Назыров белән элемтәгә чыктык. Нәтиҗәдә 2 көн элек фатирга ут бирделәр. Пилипенкалар белән бурычны эшләп түләү буенча яңа килешү төзелде. Хәзер алар 1 ел дәвамында ай саен 10 000 сум түләп барырга тиеш. Елена Пилипенко әйтүенчә, хезмәт хакы бәләкәй булгандыктан бу аңа җиңел булмаячак. Шуңа күрә ул ярдәм сорап социаль органнарга мөрәҗәгать итәргә исәпли. Чаллыда 21 гасыр лидеры Бөтен Россия бәйгесенең шәһәр этабы узды. Анда балалар һәм яшьләр иҗтимагый оешмалары активистлары һәм җитәкчеләре катнашты. Конкурсы 7 яшь категориясе буенча узды. Иң кече катнашучыга 11, ә өлкәненә 25 яшь. Гасыр лидеры нинди булырга тиеш, Мәрьям Файрушина белә.
Бәйгенең 3 көне артта калды, төп сынаулар инде үткән. Шулай да катнашучылар бүген дә бик җитди һәм тәвәккәл. Бәйгенең соңгы этабын үтәргә кирәк. Проблемалы сорауларга 30 секунд эчендә җавап бирергә. Конкурста мәктәп укучылары, студентлар һәм эшче яшьләр вәкилләре катнаша. Күбесенең әлеге бәйгедә катнашып караганы бар инде. Я участвую уже второй год. В прошлом году я просто набиралась опыта, получается, а в этом году я уже решила серьезно участвовать. Просто считаю, что это очень полезно для меня лично, что я развиваюсь там. 21 гасыр лидеры бәйгесе 2003 елдан бирле уза. Әлеге конкурста инде 700-дән артык кеше үз көчләрен сынап карарга өлгергән. Лидер 21 века – это в первую очередь молодой человек, который способен сам себя продвигать. Не будет ждать, когда кто-то ему в этом поможет. Самостоятельный, саморазвивающийся, самореализующийся человек, естественно, с позитивными инициативами, которые он готов реализовывать. Һәр яшь категориясында жюри әгъзалары бер җиңүчене билгеләячәк. Алар бәйгенең республика этабында чыгыш ясаячак. Мәрьям Файрушина, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Машиналарның тәгәрмәчләрен җәйгегә алыштырырга кирәкме, юкмы? Шәһәрдәшләрнең фикерләре төрле. Кемдер инде тәгәрмәчен алыштырып өлгерсә, икенче берәүләр һава торышы ныклап җылытуны көтә. Лилия Гатина бу нисбәттән белгечләр фикерен инде булуын белде. Календарда 3 апрель урамда әле кар эреп бетмәгән, шулай да автомобиль йөртүчеләр арасында тәгәрмәчләрен җәйгегә алыштыручылар да бар. Күпләр моңа әле иртәрәк дигән фикердә. Өстәвенә синоптиклар һава торышы бозылачагы турында кисәтә. На погоду смотрю. Сначала, чтобы тепло более-менее стояло, градусов 6-7. Потом неделю стоит, потом меняю. На людей не смотрю точно. Нет, еще рановато же. Я апрель-май, смотря на погоду. Шиномонтаж пунктларында әлеге халык күп түгел. Бирдә автомобиль йөртүчеләр алдагы 2 атнада артыр дип фаразлыйлар. Ну, я думаю, пора. Время уже настало. Все-таки сейчас уже и ночью температура плюсовая. То есть заморозков таких нету. Ну, естественно, кто уж выезжает за пределы города, на трассу, естественно, уж это не советую. Машина тәгәрмәчләрен алыштыруның төгәл вакыты юк. Автоинспекторлар шәһәрдәшләргә һава торышын күзәтеп торырга киңәш итә. Согласно правилам дорожного движения, на колесных транспортных средствах должна быть установлена резина, которая будет соответствовать времени года. Автоинспекторлар белдерүенчә, тәгәрмәчләрне сезонга карап вакытында алыштырмау аркасында авариялар сирәк була. Статистика күрсәткәнчә, һәлакәтләрнең төп сәбәбе тизлекне арттыру. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бу сезгә ишарәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Арина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Гастроли Димитровградского драматического театра. 19 апреля. ДК КамАЗ. 19:00. Анна Каренина. Легендарная история любви. Приглашаем на весенний форум здоровья и красоты и специализированные всероссийские выставки «Спорт, отдых, туризм», санаторно-курортное лечение с 3 по 7 апреля в выставочный центр «Экспо Кама». Оргкомитет 47 0102.